Hayırlı günler. Bu videoda 2024 yılda tuğan Tatar tilinden devlet yumruklау аттестациясына әзерләнү өчен кирәкле материаллар, методикалар һәм аларның сайтлары белән танышып китәрбез. Бединең 9-1 яки 9-2 өлешенә әзерләнү өчен әдәби әсәрләрдән халык авыз иҗатыннан аргументлар әлеге сайт аша кирип карый аласыз. 9-1, 9-2 ул белгәнегезчә сочинение. Сочинениедә әдәби әсәрдән бер дәлил китерергә кирәк булачак, яки ике. Шулай ук дәүләт йомгаклау аттестациясына әзерләнү өчен күрсәтмәләр, демо-вариантлар, биремнәр. Әлеге ссылка аша кирип карый аласыз. Монда сез ачып, шушында биремнәр эшләп, демо-версиялар карап, үзегезне күнектерә аласыз. Әлеге ссылка буенча сез Белем министерствосының сайтына кіре аласыз, һәм анда демоверсия, спецификация, кодификаторларны карый аласыз. Кодификатор белән спецификатор нәрсә икәнен сез иң беренче видео һәм изложение турында видеода карап китә аласыз. Шулай ук сочинение язу өчен тагын бер сайт, ул Тарханова сайты. Бу сайттан сез сочинение язырга аның алымнарын, шулай ук структураларын карап китә аласыз. Изложение сочинение язганда һәрбер имтихан бирүче орфографик сүзлектән файдалана ала. Сезгә бер мисалын гына әйтеп китәбез. Ул Сәлимовның татар теленең орфографик һәм орфоэпик сүзлеге. Менә сез экранда күрәсез инде икәнен. Һәм шулай ук ссылкасы бирелгән. Татар теле һәм әдәбияты төп дәүләт имтиханына әзерләнү өчен биремнәр. Әлеге хезмәтнең төзүчеләре Гөлшат Раисовна Галиуллина, Нурфия Марсовна һәм башкалар. Шулай ук әлеге сайттан кирип сез бирга әзерлек башкара аласыз. Димәк, монда шулай ук имтиханга төрле биремнәр күрсәтелгән. Әлеге сайт укытучыларга һәм укучыларга ярдәмгә бердәм дәүләт имтиханы өчен 2024 елда гына төзелгән сайт. Бу сайтта бөтен нәрсәне кирип карап була. Монда сочинение дисезме, изложениеме яки башка биремнәрме, булар барысы да әйбәтләп аңлатылган. Кирип карасагыз, сез аңа инаначаксыз. Уйларыбыз ак кагазда дигән сочинениелар җыентыгы, шулай ук ссылкасын калдырабыз. Монда әзер сочинениелар бирелгән, шулай ук сез аларны язып карап, аргументларын истә калдырып, үзегезнең сочинениедә куллана аласыз. Яисә шул ук темага сочинение туры килсә, яттан да яза аласыз. Шулай ук сочинение язарга өйрәнәбез дигән методика һәм үрнәкләр Закира Хәбибуллина, Рушания Миңнуллинаның хезмәте бар. Шулай ук ссылкасын калдырабыз. Монда сочинениенең ничек структурасы турында таныштыралар һәм сезгә әзер үрнәкләр бирәләр. Шулай ук имтиханнар өчен сочинениелар. Бу шулай ук хезмәт, әлеге хезмәттә имтиханда булачак темаларга сочинениелар күрсәтелгән. Татарча изложениелар җыентыгы, шулай ук ссылкасын калдырабыз. Монда имтиханда була торган изложениелар бирелгән. Сез аларны ачып карап, аудиоларын тыңлап, үзегезне күнектерә аласыз. Һәр көн саен изложение кабатлап барсагыз, сезгә изложение язуда бернинди авырлык килмәячәк. Бу татар теле, татар мәктәбендә укучы татар теле укучыларына сайт, шулай ук Белем министерствы сайты. Әлеге сайт татар теле кагыйдәләре, QR-код аша кирип карый аласыз. Монда шулай ук барлык биремнәргә дә кагыйдәләр бирелгән. Мәгариф вакытның сайтында сез рус класслары өчен татар теле дәресләрен карый аласыз, татар теле әдәбият дәресләрен һәм әдәбият дәресләреннән сез куллана аласыз сочинение язганда аргументлар, татар теле дәреслеге буенча сез кагыйдәләр карый аласыз. Шулай ук Антат сайтында да китаплар бар. Әлеге китаплар яңа. ФГОС булып бара.
Шулай QR-код аша кирип карый аласыз һәм үзегезнең әзерлегегездә куллана аласыз. Әлеге күрсәтелгән материаллардан сез файдаланасыз дип көтеп калабыз. Имтиханнарда уңышлар телибез.